Етібұлақ ауылында туып үсеп, хәзерге көндә Үргехат ауылында яшәүсе Нәйлә Айрат кызы Мәзитованы 50 яшьлек күркәм юбилее менән кайнар котлайбыз дип ядалар безгә юбилярның якындары. Һине туган көнең менән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллайбыз. Көсле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең якты, туыр таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы булһын. Гомереңдең һәр бер мизгелдәре тулып торһын бәхет нурына, сәламәтлек һине ташламаһын, шөкер итеп яшә барыһына. Хыялдарың якты, изге булһын, максатыңа илтһен юлдарың, хистәрең һаман ашып, ургып торһын, яныңда булһын тугандар һәм дусларың. Киләсәктә балаларыңдың, тугандарыңдың игелеген күреп, Ильяс агай менән тигезлектә яшәргә язһын. Иң изге теләктәр менән кайнышың Ирек, килендәшең Венера һәм уларның балалары Игел, Рәфия, Илзидә. Йондызлар бит һине котлап емелдәшәләр бүген. Кояштан адылы елмая бары тик һинең өсөн. Котлай һине һәм дугаслар белеп алгандар кайдан. Зөһрә кызда кулын булган сәлам ебәрә айдан. Котлайбыз һине, котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Иң изге теләктәребез йөрәктән сыккан һүзләр. Һәр сәскәләр гөлләмә, һиңә төбәлгән күзләр. Һиңә тиеп мин йөрядым, тауган көнеңә иркәм. Кабул итеп ал һин йөрде, ысын йөрәктән иркәм. Котлайбыз һине, котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Котлайбыз һине, котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Котлайбыз һине, котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт удатып килһен гелән. Котлайбыз һине, котлайбыз гомер байрамың менән. Бәхет, шатлык һәм мөхәббәт